Сигез урлап печән керттеләр. Мәйтәм, яңадан елгада күрмим, мәйтәм. Һәр көннәр үтте, тагы кайтып барам, бер вакыт карыйм, бер итәк шул ук җирдә бер итәк кенә ялтырап калды, минем калды. Барды. Әхрит ди, әнем ди, ырышсаң да юк ди, ырышмасаң да юк ди. Мин ди, эшләмим икән ди, үләм ди. Мин ди, ант иттем ди, 80 яшькә хәтле сыер тотарым дип әйтте. Әйттем, әйттем. 80 яшь кенә түгел, 95 кенә хәтле сыер тотты. Аллаһ шөкер әйттем. Сыерын да тотты, кәҗәсен дә тотты, сарыгын да тотты, танасын да тотты, бөтен менә авылда молодец әбиләрнең берсе син. Аллаһ шөкер. Теге Син дә бик рәхмәт, бик булыштың. Бөтен нәрсәгә. Бөтенегез булышты, председатель дә бик каты булышты, бөтен нәрсәгә булыштыгыз. Аллаһы Тәгалә шушындый таза биргән икән. Найнурга әйтте, йөзгә дим. Эшләргә кирәк. Йөзең генә түгел, йөздә бишендә. Ходай тазалык бирсен. Йөздә бишендә каршы алырга насыйп булсын. Әле бүгенге көндә Барыбызга җылы һәм тынычлык. Әле бүгенге көндә алты кәҗәне сава. Алтымы? Алты кәҗә сава. 12 ме, 13 ме? Рәхмәт, барыгыз булып, президентка бик булыштылар. 13 кәҗә, 13 кәҗә менә алтыга калдыру өчен менә бу кызлар туганнары талаша, талаша, талаша көчкә кибеттеләр. Айфа апай нәрсә әйтергә? Тазалык, саулык. Тазалык кирәк. Барыбызга да. Җылылык, тынычлык кирәк. Синең карау өчен үзен үз балаңнан да ни, әйбәт. Карау өчен. Теге ерак булса да туганнары көндәлек синең хәлеңне белеп торалар. Бөтенесе белеп тора. Сәвит исеменнән, үземнең исемнән сиңа кечкенә генә бүләк.